Исәнмесез, җыр моң сөючеләр. Сезне Илеш телевидениесендә эшләп килүче чын күңелдән котлаулар тапшыруы сәламле. Сезгә ямьле кыш аенда күтәренке кәефләр теләп, редакциябызга килгән җылы эчтәлекле тәбрикләү хатларына күчәбез. Беренче котлау хатыбыз Югары Яркәй авылында игелекле гомер кичерүче Руфа Шәйгәрдан кызы Ахьяровага багышлана. Югары Яркәй авылында яшәүче, сөекле, яраткан әниебез, нәнәебез, картыебыз Руфа Шәйгәрдан кызы Ахьярованы күркәм юбилее 70 яше белән чын күңелдән котлыйбыз. Кадерле әниебез, еллар үткән сайын синең яхшылыгыңа, балалар өчен җан атып торуыңа, дөрес тәрбия бирүеңә, акыллы киңәшләреңә сокланып бетә алмыйбыз. Безнең өчен иң кадерле булган, хөрмәтле әниебез, сиңа корыштай ныклы тазалык, яхшы кәеф, исәнлек, саулык телибез. Сиңа шушы ямьле бәйрәмеңдә меңнәрчә рәхмәт сүзләре әйтәбез. Син дөньяда иң затлы, саваплы кешеләрнең берседер. Без сине шиксез хөрмәт итәбез, чын йөрәктән яратабыз. Озын гомер сиңа. Сабыр холыклы, мәрхәмәтле, ярдәмчел, кадерледән кадерле син. Киләчәктә дә киң күңелле, ачык йөзле, олы йөрәкле булып кал. Ходай насыйп итеп сиңа алдагы көннәреңдә дә сәламәтлек белән гомер итәргә, безнең шатлыкларга сөенеп яшәргә язсын иде. Әтиебез Венер Тимиргази улы Галәүтдинов белән пар акышлардай 44 ел бергә, соклангыч парлар булып, безнең барыбызга да үрнәк буларлык тормыш юлларын үттеләр алар. Кызганычка каршы, әтиебез моннан 2 ел элек якты дөньяларны ташлап китте. Бу югалту барыбызның да йөрәкләрдә тирән, төзәлмәс яралар калдырды. Әниебез, алдагы тормышың кайгы-хәсрәтсез үтсен, сәламәт бул, матур гомер ит, балаларыңның, оныкларыңның игелеген күреп, һәр вакыт шулай изге, сабыр, шат күңелле булып, озак яшә. Туар таңнарың тыныч, саулыгың ныклы, гомерең бәхетле булсын. Авырмый, кайгы-хәсрәт күрми, озын гомер итүеңне, балаларыңның, якыннарыңның игелеген күреп яшәргә язсын Ходай. Ныклы тазалык, озын гомер, ак бәхетләр белән мул тормышта яшәүеңне телибез. Әни бәгърем, кайгы-хәсрәт килә күрмәсен. Йөзең һаман көләч, матур булсын, күзләреңнең нуры сүнмәсен. Синең күңел сандыгыңа бәхет, шатлыклар тулсын. Гомеркәең аккан судай, туктаусыз озын булсын. Син бит әни, безнең өчен кояш. Синнән нурлар алып яшибез. Озак яшә, мәңге яшь бул. Иң кадерле, якын кешебез. Әни диеп әйтер кешең булу, нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса, ортак була, кайгыларың булса, югала. Күңелең турында һич кайчан өмет кояшы сүнмәсен. Бәхетле язмыш йолдызы гомер күгеңнән китмәсен. Синең тормыш юлларыңда очрамасын киртәләр. Гел бәхетләр һәм шатлыклар алып килсен иртәләр. Сине яратып, хөрмәт итеп, кызларың Индира, Чулпан, улың Азат, киленең Ләйсән, кияүләрең Илдар, Марсель, оныкларың Элина, Лиана, Шамил, Тимур, Руслан. Хөрмәтле Руфа Шәйгәрдан кызы, 70 яшьлек гомер тантанагыз котлы булсын. Бары юлларыгыз әле озын булсын, бәхетле булсын. Шул юллардан сезгә тик ныклы сәламәтлек белән, балаларыгызның шатлыгына куанып, кадер хөрмәтенә төренеп кенә
күңел күтәренкелеге белән генә гомер итәргә язсын. Җыр бүләгебезне кабул итеп алагыз. Биргәнсең син миңа алнурын таңнарның, җыйгансың син миңа бар гөлен дағның. Биргәнсең канатлар калкыныр чагында, багалы рәхмәтем җырымда чагыла. Булларга барабар нигенә бирәем, бердән бер бүләгем, тулы йөрәгем, итә торганага риза бул шушыңа, үзеңә аталган җырымны кушыгам. Сиңа мин әнкәем алтыным, сиңа дип эзләдем дөньяның асылын, ай белән кояшны бирим дип уйладым, үрелеп алырга җитмәде буйларым.